Хабибулина Мадина. Фәнис Ярулин, иң гүзәл кеше икәнсез. Фәнис Ярулин, иң гүзәл кеше икәнсез. Килгән чакта башка авырлык, җитми калса көче сабырлык. Сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез. Балаларның теле кыңгырау, гилчен гылды ява мең сорау. Барысына да җавап биргәнсез, сез иң гүзәл кеше икәнсез. Укып чыгып дөнья тануны, бәхетебезне изләп табуны. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез иң сабыр кеше икәнсез. Мактагансыз тиеш урында, яклагансыз тиеш урында. Безнең өчен сез тир түккәнсез, сез иң гүзәл кеше икәнсез.